Гармун тавышын ишетигәле. Рәхим итегез. Кадерле достар, менә бу инде рус строенда дип әйтәләр инде, әйме, вятский гармон, шулай бит. Аның уйнау стиле дә башка төрле, һәм тавышын да сизеп торасыздар инде. Сез мастерлар аны миннән башка 1000 төрле иттереп күбрәк беләсез. Сезнең тагын уйныгыз бармы әле? Яхшы. Рәхмәт сезгә, кадерле